Мәскәүгә беренче баруым да минем бабай белән бәйле. Бер елны бабайның юбилее Мәскәүдәге Кремль сараенда үткәрелде. Һәм әле һаман да истә, ул вакытта безне иң яхшы бизәнү бүлмәсенә урнаштырганнар иде. Әлеге концертта Александр Градский, Надежда Бабкина, Алсу, Марат Башаров кебек шәхесләрнең чыгыш ясавы, Иосиф Кобзонның бабай белән татарча сөйләшүе мине таң калдырган иде. Ләкин иң кызыгы да әле бу түгел иде. Иң истә калганы ул Мәскәүдән кире Казанга кайту моменты булды. Бәхетсезлеккә каршы безне поездга утыртмадылар. Һәм артистлар белән бергә без төнне аэропортта калыша алдык, чөнки безнең билетыбызда даталар буталган булган. Һәм шунда артистлар белән бергә булганда безгә тавык белән зур чиләк алып килгәннәре әле һаман да истә. Безнең арабыздагы җылы гаилә мөнәсәбәтләрен дәлилләү өчен бернинди дә шәҗәрәләр кирәкми иде. Чөнки иң төп һәм иң көчле дәлил ул безнең арабызда булган мәхәббәт һәм хөрмәт.